Яхшы тәрбия иң яхшы мирас дип әйтәләр Азәрбайҗан кешеләре. Бүген безнең тапшыру кешенең иң мөһим сыйфатларына, тәрбиягә, сабырлыкка, игелеккә багышлана. Исәнмесез, сезнең белән белем дөньясы һәм мин тапшыруның алып баручысы Айгөл Имамова. Алдагы минутларда йөрәкләре балаларга бирелгән Татарстанның өстәмә белем бирү системасының иң яхшы педагогы кем булды? Батырлык дәресләре, Казан укучыларына хәрбиләр белән очрашулар ни өчен кирәк? 100 яшендә диплом. Гаҗәеп америкалы безнең рубрикада. Йөрәгемне балаларга бирәм. Тәрбия һәм өстәмә белем бирү өлкәсе хезмәткәрләренең һөнәри осталыгы конкурсы шулай дип атала. Бәйгенең республика финалы Казанда IT-парк технопаркында узды. Балаларга өстәмә белем бирүнең педагогик системасында бу төп бәйгеләренең берсе быел 19-нчы тапкыр узды. Җиңүче бөтен Россия этабында Татарстан данын яклаячак. Конкурсның читтән торып этабында республиканың 37 районыннан һәм 2 шәһәреннән 94 педагог катнашты, финалга 18 укытучы барып җитте. Иң яхшысы кем икәнен Эльвина Минабетдинова белә. Йөрәгемне балаларга бирәм. Аларның девизы шундый. Өстәмә белем бирү укытучысы ул мавыгулар, кызыксынулар һәм яңа белемнәр дөньясына юл күрсәтүче. Ул җан өчен һәм күңелгә ятышлы шөгыль табырга ярдәм итүче. Аларның җилкәсендә мөһим функция сәләтләрне, потенциалны ачу һәм мөмкин тормыш һәм һөнәри юлны сайлауда ориентир булу. Сегодня очень важно вообще. Бүгенге көндә балага үзен төрле өлкәләрдә күрсәтергә мөмкинлек бирү бик мөһим. Без аның киләчәктә ничек яшәячәген белмибез. Шуңа күрә мәктәп вакыты ул үз сәләтләрен, талантларын ачарга тырышырга тиеш булган чак. Һәм бу эштә аларга бары тик талантлы укытучылар гына ярдәм итә ала. Һәм менә бүгенге бәйге минемчә бик әһәмиятле бәйге. Чөнки өстәмә белем бирүдә бары тик үз эшенең табынышулары гына эшли. Бары тик чын омтылыш белән балалар белән эшләүчеләр генә. Чөнки алар үзләре бик дәртле һәм бу мавыгыны үз тәрбияләнүчеләренә, балаларына бирергә телиләр. Без аңлыйбыз, система белем еш кына һөнәр һәм киләчәк тормыш юлын сайлаганда бала өчен төп булырга мөмкин. Йөрәгемне балаларга бирәм бәйгесе 19-нчы тапкыр үткәрелә. Өстәмә белем бирү укытучылары өчен ул ел укытучысы бәйгесе буларак әһәмиятле. Төп максат тәрбия һәм өстәмә белем бирү өлкәсендә иң яхшыларны табу. Евгения Николаева Казанның 1-нче балалар сәнгать мәктәбе укытучысы. Өстәмә белем бирү укытучылары өчен бәйгесендә ул инде 2-нче тапкыр катнаша. Евгения өчен бәйге үсеш, тәҗрибә алмашу һәм укыту өчен мәйданчык. Все прошло, конечно, на высшем. Барысы да әлбәттә югары дәрәҗәдә үтте. Бик кызыклы булды. Без тәҗрибә белән уртаклаштык, яңа күнекмәләр һәм белемнәр алдык. Бигрәк тә осталык дәресләре өлеше. Без бу белемнәрне турыдан-туры уртаклашкан урында эштә бик файдалы булачак. Укытучы буларак миңа алга таба үсештә бик файдалы булачак. Балаларны укыту бу без киләчәк буыны тәрбиялибез һәм һич шиксез менә шундый чаралар алар укытучыларның үсешенә уңай йогынты ясый. Ягъни иң кечкенә балалардан башлап инде олы тормышка чыгучы 17 яшьлек балаларга кадәр. Укытучыларга бу үсеш мөмкинлеген бирү бик мөһим. Гомумән, минемчә укытучы ул гомер буе өйрәнергә тиеш кеше. Чөнки ул үзе аша барлык белемнәрне үткәрә. Бәйге 2 сынаудан торды. Беренче эш видеовизитка. Катнашучылар үзләре һөнәрләре турында, балаларга һәм укучыларга карата мөнәсәбәтләре турында сөйләделәр. Икенче эш осталык дәресе. 30 минут дәвамында катнашучылар үз проектлары турында сөйләргә тиеш иде. Бу яңа эшләнмә яки белем бирү процессында усул булырга мөмкин. Өстәмә белем бирү юнәлешләре күп. Сәнгать, эстетик, техник, табигать фәнни. Катнашучының эшләнмәсе теләсә кайсы белем бирү өлкәсе өчен кулланырга тиеш. Конкурсы профессионального мастерства – это одна из, но не самое главное, это мера поощрения педагогических. Һөнәри осталык бәйгеләре иң мөһимнәрнең берсе, әмма иң мөһиме түгел, бу педагогик хезмәткәрләрне бүләкләү чарасы, бу аларның казанышларын тану. Ләкин минем өчен бу иң төп аспект түгел кебек тоела, чөнки аралашу, педагогик тәҗрибә уртаклашу мөмкинлеге.
Укытучының ютубта карауынан, мәкаләдә укыганнан мөһимрәк, чөнки һөнәри осталык бәйгеләре һәр муниципаль берәмлектән, шәһәр тирәләренең иң яхшылардан иң яхшыларының дәрәҗәсен күрсәтә. Бу күп этаплы сайланыш, һәм алар монда җыелганда, очрашканда, аларның башка мәгариф оешмаларының хезмәттәшләренең ничек эшләвен карау гына түгел, ә үз идеяләре, эшләүләре, белемнәре белән уртаклашу мөмкинлеге дә бар. Безнең өчен бу бәясез. Только посмотреть на то, как работают коллеги в других образовательных организациях, но и поделиться своими идеями, своими наработками, своими знаниями. Для нас вот это бесценно. Республика этабында 18 укытучы катнашты. Аларның 8-е алтын номинация буенча бөтен Россия этабына үтте. Номинацияләр арасында техник юнәлеше, спорт, табигать фәнни, социаль, гуманитар, сәнгать, эстетик өйрәнү буенча өстәмә белем бирү укытучы. Шулай ук 2 аерым номинация бар. Ул остаз һәм педагогик дебют. Өстәмә белем бирү укытучылары бәйгесендә Татарстан уңышларга ирешә. Узган ел бөтен Россия этабында республикадан 2 катнашучы икенче һәм беренче урынны алды. Вот совсем недавно профсоюзом работников образования и науки Российской Федерации, это такой большой федеральный профсоюз, был проведен конкурс специалистов дополнительного образования. Күптән түгел Россия Федерациясы мәгариф һәм фән хезмәткәрләре профсоюзы бу шундый зур федераль профсоюз система белем бирү белгечләре бәйгесе үткәрде. Һәм без Россиягә тәкъдим иткән 8 кандидатның 6-сы урын алды. Бу моментлар безгә 100% ышаныч белән шуны әйтергә мөмкинлек бирә. Татарстан Республикасы балалары белән эшләүче укытучыларның методик әзерлек дәрәҗәсе ил буенча тиешле дәрәҗәдә. Бәйгедә иң яхшы укытучыларны сайлап алу һәр кем өчен үрнәк сайлау дигән сүз. Элеккечә бәйгедә өстәмә белем бирү укытучылары катнаша, ләкин алар арасында мәктәп укытучылары да бар. Бүген оештыручылар тиздән барлык педагогик хезмәткәрләрне күрерләр дип өметләнәләр. Беренче урынны республика этабында быел Яр Чаллы балалар физкультура сәламәтләндерү үзәге укытучысы Сергей Таушев алды. Икенче урынны Казан балалар сәнгать мәктәбеннән Евгения Николаева яулады. Өченче урында Денис Карпухин, Яр Чаллы балалар яшүсмерләр үзәге укытучысы. Өстәмә белем бирү укытучылары бәйгесенең бөтен Россия финалы быел Санкт-Петербург шәһәрендә узачак. Казанның 100-нче мәктәп укучыларына үз йөрәкләрен, вакытларын һәм тәҗрибәләрен укытучылар гына түгел, кунаклар да бирә. Монда традициягә кереп киткән сугыш ветераннары, Ичке эшләр министрлыгы хезмәткәрләре белән очрашулар уза. Мәктәптә яшь армиячеләр хәрәкәте дә бар. Шуңа күрә мондый әңгәмәләр балалар өчен бик мөһим. Быел мәктәп укучылары белән очрашуга Россия герое очучы Газинур Хайруллин, социаль хезмәт геройлары Любовь Смирнова һәм Николай Фролов килде. Махсус операциядә һәлак булган геройның әтисе Алмаз Аглиев чараның мактаулы кунагы булды. Эльвира Җамалетдинова очрашуда булып кайтты. И маршал, и солдат, и фотографии, лица как циклоны. Үлемсез полк, тантаналы марш һәм рәхмәт сүзләре. Шулай итеп, 100-нче мәктәптә бөек ватан сугышы ветераннарын каршы алалар. Хәтта 78 елдан соң да аларның һәрберсенең йөрәгендә авырту, ә йөзендә шатлык һәм күз яшьләре. Ул көннәрне искә төшерү җиңел түгел. Ләкин яшь буын тарихның мөһим битләрен истә тотарга тиеш. Нәкъ менә шушы максат белән Татарстан мәктәпләрендә ел саен хәтер бар, аның ахыры булмаячак конференциясе үткәрелә. Бездә бүген бәйрәм, зур бәйрәм, җиңү бәйрәме. Җылдагыча, инде менә ничә дистә елдан артык без үзебезнең Республика Совет ветераннары белән шушындай очрашу ясыйбыз. Аларны бәйрәм белән тәбриклибез. Алар безгә үгет насихат бирәләр. Балаларыбызга тәрбия эшендә бик зур таяныч булып торалар. Һәр ветеранның аерылышу һәм очрашу кайгы тарихы бар. Ә җиңү өчен барыбызның да шатлыгы бер. Ветераннар хезмәтенең мөһимлеген Республика ветераннар советы рәисе билгеләп үтте. Александр Бородин сугыш геройларына актив гражданлык позициясе һәм яшь буында патриотизм тәрбияләүдә катнашулары өчен рәхмәт белдерде. Праздником вам, со светлым праздником. Бәйрәм белән сезне. Сәламәтлек, именлек, баш өстендә тыныч күк. Бездән алда бары тик җиңү генә булсын. Была только
победа! 7 мәктәптә юн армия сыйныфлары бар. Бу бөтен Россия хәрби патриотик хәрәкәте. Ул яшь буынның Россия тарихы, геройлар, күренекле галимнәр һәм гаскәр башкалары белән кызыксынуын стимуллаштыру өчен булдырылган. Һәр ел сайын Александр Бородин ярдәме белән 100 мәктәптә аларның сафлары тулылана. Бу юлы да ул аларга яңа форма комплекты бүләк итте. Хәзер тагын бер сыйныф яшь армиячеләр исемен горурлык белән йөртә алачак. Я знаю, что у вас создан... Мин беләм, сезнең яшь армия отряды бар. Бик яхшы, шулай тотарга. Ләкин без тагын форма комплекты алып килдек. Менә шундый башлыклар һәм маешкалар. Бөтен взводка. Маечки на целый взвод. Ясмина Галимова 4-нче сыйныфта укый. Шул яшьтә ук ул үзен яшь армияче дип горурланып атый. Җиңү көненә багышланган бәйрәмнәрне һәм митингларны мәктәп укучысы түземсезлек белән көтә. 1945 елның маеннан аны берничә дистә ел аерып торалар. Ләкин Бөек Ватан сугышы тарихын Ясмина яхшы белә. Аның сүзләренчә, нәкъ менә шундый чараларда ветераннарга рәхмәт сүзләрен белдерергә мөмкин. Мин шундый бәйрәмләрне бик каты яратам. Мин чуть еламадым бүген. Дәвәтине искә төшердем. Чарага 100-нче мәктәпкә Россия геройлары да килде. Газинур Хайруллин легендар экипажның пилоты. Ул 51 елдан соң Михаил Девитаев батырлыгын кабатлый, Әфган әсирлегеннән батырларча кача. Газинур Хайруллин җыелган кешеләргә ватан тарихы белән кызыксынулары өчен рәхмәт белдерде. Аның сүзләренчә, совет солдатлары дошманнарны ватанга карата бөтен халыкның яратуы аркасында җиңүгә ирешә. Героев Татарстана. Все души поздравляем вас. Татарстан геройлары исеменнән сезне бу бөек дата белән чын күңелдән котлыйм. Җиңү көне белән. Нәкъ менә шәкертләргә бу көнне үзләренең бабаларын, ватаныбызны азат итү өчен көрәштә башларын салган барлык ветераннарны хөрмәтләргә, килгәннәренә рәхмәт белдерәсем килә. Которые сложили свои головы в боях за сражение нашей Родины. Бәйрәмдә шулай хезмәт геройлары һәм махсус операциядә һәлак булган геройның әтисе дә хөрмәтле кунаклар булды. Алар да мондый чараларны үткәрүнең мөһимлеген билгеләп үттеләр. Митинг 1 минут тынлык һәм җиңүнең 70 еллыгы хөрмәтенә хәтер плитасына чәчәкләр салу белән тәмамланды. 80 ел узып диплом алды. 100 яшьлек Америкаланың гаҗәеп вакыйгасы. Бу хәл ничек килеп чыккан? Бу турыда минем хезмәттәшем Нияз Рахман белә. Балачак һәм мәгариф дөньясыннан иң уникаль яңалыклар аның кызыклы тәнәфес рубрикасында. Сәлам дуслар! Берәүләр имтиханга, икенчеләр исә лагерга, авылга, әби-бабай янына каникулларга кайтырга әзерләнә. Укучылар ана шулай җәйгә килеп керде. Бу балачакның иң хәтердә кала торган вакыты. Каникулларыгызны матур һәм файдалы итеп үткәрегез. Ә без башлыйбыз. Аны хәзер бөтен Татарстан белә. Сүз кичкенә Галиәскәр хакында. Ул Казанның 2-нче номерлы музыкаль мәктәбе укучысы. Уку йортына Татарстан рәисе Рөстәм Миңнеханов килгән вакытта барсын да шаккаттыра. Нишләп дисезме? Гармонда уйнап. Малай чын талант бит. Сез дә карап китегез әле. Галяскар, настоящий Галяскар. Соң булса да уң булсын, 101 яшьлек Америкалы колледжны тамамлаганнан соң 80 ел узгач диплом ала. Сүз Америка армиясының 101 яшьлек ветераны Фредерик Тейлор хакында. Ул Айовадагы Корнель көллиятенең чыгарылыш кичәсенә килә. Ул аны моннан 80 ел элек икенче бөтен дөнья сугышы аркасында калдырырга мөмкин була. Тейлор колледжда музыкаль белем ала һәм 1943 елда чыгарылыш имтиханнарын уңышлы гына тапшыра, әмма армия һава корпусында хезмәт итү сәбәпле тапшыру тантанасында катнаша алмый. Хәзер менә 80 елдан соң ул үз бәхетенә ирешә. Афәрин бабай. Бу атнага менә шулар иде. Очрашырбыз. Пока-пока. Һәр бер зиреклекнең нигезе сабырлык. Борынгы грек фәлсәфәчесе Платон шулай дип әйткән диләр.
Сабырлык бүләкләнә ул. Уңышлар теләп калабыз. Исән саулыгыз.